Җәмәгать рөхсәт булса, 3нче бүлекне төшерәсем килә. Гафу итегез, анда мин китеп барам. Артымнан бер кеше килә. Алар тыңлап торамы? Кызыксына. Шәһәрдә күбесе менә ялгызлыкта. Шуңа күрә алар бер кеше сөйләшеп барса, кызыксынып тыңлаган була. Я читеңнән яныңнан үтеп китә. Тыңлап. Я нәрсә? Шул уңайсызланып китәсең, анда дулкынлап бераз. Менә шул теге мин авылны сөйләдем дә. Теге әни мәрхүм әйтәдер, балаларына көн күрсәтмәде ди. Әти мәрхүмне. Шурасын әни мәрхүм бичара әйтәдер, балалар тырым-тыракай таралып китте ди. 10 бала, икәү Одессада, икәү Татарстанда, берсе Казакстанда, хатта берсе Оренбургка качты, тагы төрле якка, берсе райондагы бер авылга. Чөнки искә төшә менә монда иртә белән мәсәлән кояш чыкса уянып китәсең бит, кояш тәрәзәгә керә. Шул шикелле ул теге безнең якта, шул без соң кинодан кайтабыз, клубтан йоклап ятсак, әти мәрхүм килә дә гел төртеп тора туктамастан, тур дип, я печәнгә җибәрә, я бәрәңге утарга җибәрә, я нәрсә эш тултыра. Ул әйтәдер, эш муеннан дип, гел эш кушадыр. Ул теге кеше балык тотасы килә, без ничектер кызганып карыйдыр. Теге Оренбург шәһәреннән киләләр, шәһәрдән адәмнәр балык тотып торалар. Ял көнне киләләр, алар шимбә, якшәмбе шунда су буенда. Безгә андый нәрсә булмады инде ул. Авылда торсак та. Күп нәрсә, кыш көнне шул теге бузда утыралар ие. Алар балык тотып, мәсәлән. Ансы да булмыйдыр. Хатта соңыдан да әле Америкадан килделәр, Аризона штатыннан, Мәскәүдәге Яблонский мәрхүм кызганычка каршы, атыгыннан да бер профессор, бу да профессор, Аризона штатыннан сөйләдем инде ие. Бу Яблонский Мәскәүдән профессормы? Шулар анда далада безнең сарматлардан 5000 ел элек торган сарматлардан калган курганнар, шулар шыкыйлар ялар. Әти мәрхүм сөйлидер, ул теге ул Сталин чорында да кемдер чыккан, төннә барып шул теге алтын, көмеш дип эзләп йөгәннәр, шунда атныкы нәрсә, соңдан тапканнар. Шунда ди кеше тарыгына бер чокыр казый да ди, шунда ди күмелеп китә ди. Шунда ди әйтәләр, биҗанын тәслим итә, шул шикелле инде күмелеп китә инде. Соңдан тапканнар. Ул авылдаш беләнме, кем белән инде барган ВДНХда, хатта шунда ди бер павильонда анда язган колхоз Илек Хабда, Буранов районы, Чкаловской области дип, мин безнең теге әллә шул авылдаш булган, шунаргамы күрсәткән ул хатта. Менә ди шул теге ниләр ди, шул сармат курганнарны чыгарганнар чыгып, шул теге көмештән, хатта көмештән ясалган ниләре. Урысча збруй инде, бездә йөгән микән, нәрсә микән инде, ялгыш әйтермен бәлки. Шул збруй, конный упряжь нәрсә мәләрсә, ул теге элек аларның җитәкчеләре, я шундый бер нәрсә дип, вождь дип әйтәләр урысча инде. Сарматлар, кемдер әйтә, ул төрки халыкка да якын дигән хакмы, юкмы, белмим. Аны минемчә ул теге Иран ягына килгәч, алар инде Иран телендә булган язмалар калдырмаганнар инде алар. Курган ясаганнар, курган. Шунда икенче тормышта булыр әле җаны ди. Шуңа күрә анарга атларны, әллә нәрсәләрне шунда бергә җирләгәннәр инде. Без инде далада, анда ширки ашыйдыр, каткан ипи, әчегән каймак, чәй дә шул шикәр. Көн буена шул ризык булган. Шуңа карамастан әти мәрхүм шатланадыр. Чөнки ул Сталин чорында әллә нәрсә күргән, ачылып туклы йөргән. Шуңа күрә менә бу ипи бар дип шатланадыр.
Ул инде революция кадәр дөньяга килгән. Берничә яшь, 12нче елда инде базарны күргән, анда безнең 22нче елга кадәр булган базар зур. Жеренкулинский дигән базар шунда күргән инде. Соңыннан инде революция граждан сугышында 18-20 чакрым авылдан казачий неләр, анда станицалар, шунда гел шартлатып кораллар инде, орудие шулар аткан, шуның тавышын ишетеп инде ул шул ишеткәне дип әйткәне. Соңыннан нәрсә инде ул менә Сталин чоры инде коллективизация башланган, сугыш булган. Шуннан соң инде Хрущев вакыты, шуннан Брежнев шатланадыр, менә Брежнев вакытында әти-әни гел мактыйлар, менә яхшы яшибез, менә бик яхшы яшибез, яхшында. Без әйтәдек, мәктәптә укыганда безгә вәгъдә биргәннәр, коммунизмда яшибез. Кая коммунизм, кая коммунизм дип без тетмәдек, теге укытучыны теңкәсенә тиядек. Коммунизм безгә вәгъдә иткәннәр, менә партия бездә съездларда дип. Әти-әни киресенчә менә без оҗмахта яшибез, оҗмахта яши. ипи воля дип. Күрдегезме менә? Нинди алар шундый авыр шартларда, авыр хәлдә яшәгәннәр. Шу ипи булганнар, шул буракта бик мактаганнар Брежневны. Мин әйткәнем, әйдәгез, мин хат язып җибәрим аны теге политбюрога, Леонид Ильичка рәхмәтләр әйтеп. Беләсезме, нинди җавап ишеттем? Язма ди. Аны ди көнчеләр, анардан көнләшә торган кешеләр бардыр әле, Леонид Ильичтан көнләшкәннәр ди. Зыян килер анарга дип шулай диделәр. Күрдегезме? Бәлки зыян килер анарга өстенә. Язма дип шулай диделәр инде. Шул күрә язмадым инде. Соңыннан инде ничә ел узгач безгә әйтә башладылар инде шул сыйныфташ дигән, одноклассники дигән, сыйныфташлар дигән социаль челтәрендә язалар, без коммунизмда яшәгән икән, коммунизмда яшәгәнбез икән дип. 90нчы елларда шулай диделәр бит, чөнки ипине алып сыерга ашатадыр хатта. Ипине сыерга ашатадыр. Анда ишкән кеше ишәдер иркенләп. Анда бардак беләсезме, ул теге демократизация дип. Алар инде аңладылар, Хрущевны да ди. Ул ди башта бери башлап җибәргән ди аны ди. Чөнки аңлаган, мондый хәлдә яшәп булмас дип ирек биргән ди. Соңа Хрущев аны теге байрагын кулыннан үзеп алганда ди, үзгәреш керткән ди. Чөнки менә кемдер әйтә, Горбачев шулай бузып китте. Җәмәгать, сез бит белмисез аны. Ул менә Афганистанга кергәч 79нчы елны нефть шундый кыйбат ие. Америка яратмады ул теге Афганистанга кергәнне. Шуңа күрә гарәп илләр белән сөйләштеләр дә, гарәпләр демпинг ясадылар. Инде нефть хакы төште, күп итеп нефтьне сата башлагач, алар гарәп илләр нефть хакы төшүдә СССР авыр хәлдә керде, авыр хәлгә килде. Аны Канададан, беләсезме, Канададан сатып алалар будай Брежнев чорында. Мин алар теге үзләре аклап сөйләгәннәр, без фуражны гына алабыз дип. Шул авыр тормыш килә башлады. Горбачев ул уздырмас инде теге үзгәреш, нитмәс, перестройка. Анарга бит әйтеп торалар, ул халыкка бит әйтми, тормыш алда авыр көтә дип. Шуңа күрә ул инде аңлады, демократизация дип. Күбесе менә Горбачев бузды да ташлады. Анда минемчә ул Брежнев тагы бер 30 ел яшәсә, 20 ел яшәсә, минемчә авыр хәл булыр. Тик анда дөресен әйтмиләр, бу дөресен әйтә башлады, чөнки шит ил ярдәм итмәс СССРга. Матди ярдәм, финанс ярдәм итмәс. Ул демократизация уздыр дип. Америкадан окорочканы кем ашады? Миллион тонналар килеп торды, окорочка бушлай бирделәр, хөкүмәт тибеттә сатып торды ул окорочка. Шул теге демократизация уздыра дип. Шуңа күрә ышанып Америка бушлай ярдәм итте. Ул анарга 31нче, 32нче елда ярдәм иткәнме? 21нче, 22нче елда ярдәм иткән. 1896 елны Россиягә ярдәм иткән. Инде рәхәтләнеп сугыз инде Американы этләр дип. 45нче елны, 44нче елны хатта ярдәм иткәннәр. Кемдер әйтә, ашыкмадылар алар, алтынга бирделәр. Кеше батып барса, беләсезме, алтын өчен дә риза була. Коткарып калса, алтында бирергә риза ул беренчедән. Икенчедән, менә өлгермим, икенчедән кызыксынсагыз, соңдан дәвам итәрбез. Икенчедән нәрсә әйтәс килә, тирән мәгънәдә.